الله أكبر الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Барча галәмнәрне барлыкка кылып, барлыкка китереп, һәр вакытта да аңа хәмд сәнәләрен, мактауларын, шөкерләргә лаек булган Аллаһы Тәгаләгә хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булсын. Барча галәмнәргә рәхмәт өчен җибәрелгән пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә әйткән салават шәрифәләребез һәр вакытта да барып ирешеп торсыннар. Аны үзебезгә үрнәк итеп алып, пәйгамбәребезнең тормышын өйрәнеп, аны үзебезнең дә тормышыбызда кулланырга Аллаһ Раббыбыз һәм барчаларыбызга да насыйп әйләсен. Җәмәгать, һәрбер җомга намазын, һәрбер җомга намазының вәгазен, хөтбәсен сөйли башлаганда әйтәбез: Я әйюһәлләзина аману иттакуллаһа хакка тукатих ва ла тамутунна илля ва антум муслимун дигән аятны һәрбер җомгада да диярлек исебезгә төшерәбез. Исебезгә төшерәбез, ләкин гарәп телен аңламау сәбәпле без аның мәгънәсен аңламаска мөмкинбез. Без бүген иншаллаһ шушы аяткә тукталып китәрбез. Ни өчен соң аны җомга саен кабатлыйбыз шул аятны? Һәм аның мәгънәсе нәрсәдә? Әйтәбез: Я әйюһәлләзина аману. Аллаһы Тәгалә мөмин мөселманнарга әйтте, эндәште: Әй иман китергәннәр, әй иманлы бәндәләр, әй мөселманнар дип Аллаһы Тәгалә безгә эндәште. Иттакуллаһ, Аллаһтан куркыгыз. Аллаһтан куркыгыз. Һәм Аллаһ аны куркыгыз дип кенә шушы аятны төгәлләмәде. Ә дәвам итте: хакка тукатих. Тиешле курку белән. Тиешле курку белән Аллаһтан куркыгыз, диде. Ва ла тамутунна илля ва антум муслимун. Һәм үлгән вакытта бары тик мөселман булган халәттә генә үлегез. Мөселман булып кына үлегез, мөселман булган халәттә генә Аллаһ каршына китегез, диеп Аллаһы Тәгалә безгә аны әйтте. Һәм Ибн Мәсгуд шушы аяткә ачыклык кертеп әйтте: тиешле курку белән курку ул шул нәрсә, диде, ән ютаа фәлә юса. Аллаһка буйсыну, Аллаһка итаать итү, Аллаһ әйткәнне эшләү, Аллаһның әмеренә буйсыну һәм аңа каршы килмәү. Аллаһның әмеренә каршы килү ул атала гөнаһ кылу дип. Аллаһның әмеренә каршылык күрсәтсәк, ул атала башка төрле гөнаһ кылу. Һәм Ибн Мәсгуд әйтте: Аллаһтан тиешле дәрәҗәдә курку ул Аллаһка буйсыну дип аңларга кирәк һәм Аллаһы Тәгаләгә карышмау, Аллаһы Тәгаләгә карата гөнаһ кылмау дип аны аңларга кирәк, диде. Ва ан юзкара фәла юнса. Аллаһны һәрвакыт искә төшереп тору ул, диде. Һәр вакытта Аллаһны искә төшереп тору, Аллаһ Аллаһны онытмау, менә ул тәкъвалык, диде. Авыр вакыт киләме безгә, җиңел вакыт киләме, беркайчан да Аллаһны онытма. Беркайчан да Аллаһны исеңнән чыгарма, һәр вакытта да калебеңне, йөрәгеңне Аллаһ белән бәйлә. Ва ан юшкара фала юкфар. Һәм тәкъвалык ул шөкер итү. Шөкер итү Аллаһ биргән нигъмәтләрне күрә белү. Әгәр дә кеше нигъмәтләрне күрә белмәсә, ул әлбәттә шөкер итә алмаячак. Чын мәгънәсендә ул шөкер итә алмый, әгәр дә Аллаһ биргән нигъмәтләрне ул күрмәсә. Кешенең күзе бар, күзе күрә, ләкин ул Аллаһ биргән нигъмәтләрне күрмәскә мөмкин. Әгәр дә аның күңел күзе, калебтәге күзе сукыр булса, ул әлбәттә Аллаһ биргән нигъмәтләрне күрә алмый. Тәкъвалык ул, диде Ибн Мәсгуд, күңел күзең белән Аллаһ биргән барча нигъмәтләрне күрү һәм аларга шөкер итү. Һәм көферлек кылмау. Көферлек кылмау бу минем гыйлемем сәбәпле миңа килеп иреште. Мин үзем лаек булдым. Шуңа күрә миңа шушындый нигъмәтләр бирелде. Боларны барчасын да үз көчем белән, үз тирем белән эшләп таптым диеп көферлек кылмау, ә һәр вакытта да әйтү, болар бар тик Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте сәбәпле, фазыйләте сәбәпле миңа бирелделәр. Бу нигъмәтләрне мин үзем кәсеп кылып алмадым, ә бу нигъмәтләр миңа Аллаһы Тәгалә тарафыннан аның фазыйләте, рәхмәте сәбәпле генә бирелде диеп уйлау ул тәкъвалык була, диде. Ягъни Аллаһка буйсыну, гөнаһлар кылмау, һәр вакытта да Аллаһны истә тоту һәм нигъмәтләренә шөкер кылу дип әйтте. Али бин Әби Талиб тәкъвалык хакында башка сүзләрне әйтте. Әт-тәкъва хиял хауфу минәл җәлил. Тәкъвалык ул олы булган, бөек булган Аллаһтан курку. Вәл амәлү биттәнзил. Аллаһ иңдергән белән гамәл кылу. Аллаһ иңдергән Коръән белән, пәйгамбәрнең хәдисләре белән гамәл кылу. Вәл канагату бил калил. Әз генә әйбер белән дә канәгать булу. Әз генә нәрсә белән дә канәгать булу. Вәл истиададу лияумир рахил. Сәфәр кылу көненә әзерләнү. Сәфәр көненә әзер булу, диде. Аңлыйбыз, сәфәр көне ул һәрберебезнең дә башланып китәчәк үлемебез белән. Кеше үлде, менә аның сәфәре башланып китте. Шушы көнгә әзер булу дип ул әйтте. Аллаһтан курку, Аллаһ иңдергәннәр белән гамәл кылу, әзгә дә риза булу һәм кыямәт көненә, сәфәр көненә әзер булу, диде. Умар бин Абдул Азиз әйтте: "Ат-тaqва ләйсә би сиямин нахар." Тәкъвалык ул көндезләрен ураза тотып үткәрү түгел. Вәлә би кыямил ләйл. Төннәрен намаз укып, аяк өстендә үткәрү ул тәкъвалык түгел. Вә тәхлиту фима бәйнә залик. Һәм шуның ише гамәлләрне кылу ул тәкъвалыкны әле аңлатмый. Намазлар уку, төннәрендә кеше йоклаганда һәм кеше ашап-эчеп йөргәндә уразалар тоту яки башка шундый изге гамәлләрне кылуың ул әле тәкъвалык сыйфатына ирештең дигән сүз түгел. Ул тәкъвалыкны аңлатмый. Валакинна тәкъваллаһ тарку ма харрамаллаһ. Ләкин тәкъвалык ул Аллаһ харам кылганны калдыру. Аллаһ тыйганны калдыру менә ул тәкъвалык. Ва адау мафтарадаллаһ. Аллаһ йөкләгәнне башкару менә ул тәкъвалык. Тыйганнан тыелу, Аллаһ әмер иткәнне башкару менә ул тәкъвалык булып тора диде. Менә шушы ул чын мәгънәсендә тәкъвалык. Һәм ни өчен соң без шушы сыйфатка күбрәк әһәмият бирергә тиешбез? Чөнки кеше булырга мөмкин мөселман, ләкин ул шушы сыйфатка әле ия булмаска мөмкин. Ул мөселман әйе, ләкин аның тәкъвалыгы булмаска да мөмкин. Ни өчен соң кеше ислам диненә кергәч, мөселман булгач, шушы сыйфатка күбрәк әһәмият бирергә тиеш дигән вакытта Аллаһы Тәгалә башка аятендә әйтте: "Ва ман яттакиллаһа яҗ'ал лаху махраҗа". Кем Аллаһтан курыкты, кем тәкъвалы булды, Аллаһ аңа чыгу юлын күрсәтер. Аллаһ аңа чыгу юлын бирер диде. Нинди генә авыр халәттә калсаң да, нинди генә борчу мәшәкатьләр килсә дә, Аллаһ сиңа чыгу юлын бирәчәк. Әгәр дә Син шушы сыйфатка ия булсаң. Шушы сыйфатың булса синдә тәкъвалык сыйфаты, ул вакытта нинди генә авыр борчу мәшәкатьләр килмәсен, нинди зур-зур проблемалар, югалтулар килмәсен, Аллаһ сиңа һичшиксез чыгу юлын, шушы проблемаларны чишү юлын сиңа бирәчәк. Ва ярзукуху мин хайсу ла яхтасиб. Үзе көтмәгән урыннан Аллаһ аны ризыкландырыр. Үзе көтмәгән урыннан Аллаһ аңа ярдәмен бирер. Әгәр дә кеше шушы сыйфатка ия булса. Ягъни беренчесе, беренче файдасы ул шушы дөнья өчен Кем тәкъвалык сыйфатына ия булды, бу дөньяда нинди генә авырлыклар, мәшәкатьләр килсә дә, Аллаһ ул кешегә чыгу юлын бирәчәк, аны проблемалары белән бергә үзен генә калдырмаячак. Ибн Мәсгудтан китерелә, әннә Нәбия саллаллаһу алейхи ва сәлләмә кана якул, Аллаһның илчесе дога кыла иде ди. Аллаһумма инни әс'әлүкәл һүдә. Я Раббым, мин синнән һидәятне сорыйм. Менә шушы хәдискә әз генә тукталыйк. Аллаһның илчесе ул Аллаһтан иң куркучы. Һәм туры юлда иң нык булучы. Хәтта шушы Аллаһның илчесе Аллаһка бик якын булса да, ул сорады Аллаһтан һидәят. Я Раббым, мин синнән һидәятне сорыйм. Бир миңа һидәят диеп, Аллаһның илчесе сорый иде. Хәтта ул үзе шушы һидәяттә булса да. Шушы һидәяттә, шушы туры юлда булса да, ул барыбер сорый иде, Я Раббым, бир миңа һидәят, бир миңа дөрес юлны, бир миңа туры юлны, диеп ул Аллаһтан сорый иде. Вәттука. Я Раббым, бир миңа тәкъвалык. Бир миңа үзеңнән курку сыйфатын, тәкъвалык сыйфатын миңа бир, диеп ул сорый иде. Хәтта үзе иң тәкъва кешеләрдән булса да. Аның хәтле тәкъвалы кеше булмады. Хәтта алай булса да ул һәрвакыт сорый иде, Я Раббым, миңа тәкъвалык сыйфатын бир, дия иде. Вәл афафа вәл гина. Һәм һәрбер начарлыклардан иминлекне, һәрбер начарлыклардан азат булуны һәм байлыкны да миңа бир диеп Аллаһның илчесе сорый иде. Һәм без, әлбәттә, шушы догаларны өйрәнергә тиешбез. Хәтта Аллаһның илчесе шушы доганы кылса, Хәтта аның барысы да бар, һидаяте дә бар, тәкъвалыгы дагын бар, ләкин Аллаһы Тәгаләнең илчесе шушы догаларны кыла иде. Безгә өйрәтү максатыннан, шуңа күрә без дә дога кылганда иң беренче сорарга тиешбез һидаятне. Чөнки белмибез, бүген без мәчеткә килдек, җомгага килдек. Ә әйтә алмыйбыз, иртәгә мин шушы юлда булырмынмы, шайтан мине бутап, шушы юлдан чыгарып җибәрерме? Без әйтә алмыйбыз, беребез дә әйтә алмый, үлгәнче шушы юлда булачакмын диеп. Беребезнең дә гарантия юк. Үлгәнче шушы юлда булачакмын, мөселман булып үләчәкмен дип беребез дә әйтә алмый. Шуңа күрә һәрвакыт без сораган вакытта иң беренче әһәмиятне бирергә тиешбез, ул да булса һидаят сорауда. Шуннан соң тәкъвалык сорарга тиешбез Аллаһның илчесе сораган шикелле. Әгәр дә кеше тәкъвалы була икән, ул вакытта Аллаһы Тәгалә аның хакында бик күп аятларда әйтте: "Инналлаһа юхиббул муттакин". Дөреслектә Аллаһ тәкъва булучыларны ярата. Ва'ламу анналлаһа ма'ал муттакин. Белегез, Аллаһ тәкъвалылар белән бергә. Иннал муттакина фи җаннатин ва уюн. Тәкъвалылар алар җәннәтләрдә һәм елгалар, чишмәләр янында. Иннал муттакина фи зилали ва уюн. Башка аятында Аллаһ әйтте, тәкъвалылар алар күләгә астында һәм чишмәләр янында булырлар. Яума нахшурул муттакина илар рахмани вафда. Бик күп аятларны китерергә була. Тәкъвалыларны без делегация шикелле хәерле яхшы төркем буларак без аларны кубарылыр, кубарырбыз дип Аллаһы Тәгалә аятларында әйтте. Шуңа күрә тәкъвалык ул кешегә файда бирә. Иң беренче файдасы аның бу дөньяда, аның нинди генә авыр халәте булса да, шушы халәтен Аллаһы Тәгалә чишәчәк, җиңеләйтәчәк. Һәм икенче зур файдасы ул әлбәттә ут газабыннан котылу. Әу тәкулә ләү әннәллаһа һәдәни ләкунту минәл муттакин. Кеше әйтер кыямәт көнендә, әгәр Аллаһ миңа һидаятне бирсә, туры юлны биргән булса, мин аннан куркучылардан булыр идем. Әу тәкулә хинә тәрәл газаба ләү әннә ли карратан фәакуна минәл мухсинин. Әгәр дә тагын бер мөмкинчелегем булса, кире шушы дөньяга кайта алсам, мин ул вакытта изгеләрдән булыр идем, дип кеше кыямәт көнендә бик теләр кире шушы дөньяга әйләнеп кайтырга, исламга килергә, иманга килергә, шушы сыйфатка ия булырга теләр. Беләбез, артка инде юл булмаячак. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. Аллаһ тәкъва булган бәндәләрен кыямәт көнендә коткарыр. Кыямәт көнендә ут газабыннан тәкъвалы тәкъва бәндәләрен Аллаһы Тәгалә коткарыр. Ла ямассухумус су. Аларга бернинди начарлык та кагылмас кыямәт көнендә. Ва ла хум яхзанун. Һәм алар борчылмаслар да, кайгырмаслар да, диде Аллаһы Тәгалә. Шушы аятлардан һәм хәдисләрдән шуны аңлыйбыз: кеше тәкъвалы булса, бу дөньяда да ул Аллаһ белән бергә булачак, һәм икенче дөньяда да ул Аллаһ белән бергә булачак. Әгәр дә кеше Аллаһ белән бергә икән, Аллаһ ул кешене әлбәттә ярдәменнән ташламаячак, һәр вакытта да үзенең рәхмәтендә булдырачак. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء. الله أكبر الله.